мен башлайм, андан соң сіз давам етесіз. Һәм кыска жауаплар бирәбез. Курку дигәнне алдым. Нәрсәдән Гөлнур Галимова курка? Курку хисе бар әлбәттә. Балаларымның тормышы өчен куркам. Йомшак песием өчен куркам. Авыртып китмәсен дип, балаларым, туганнарым авыртып китмәсен дигән шундый кайвакыт курку хисе туа. Ниндидер фобия бармы сезнең? Фобия юк. Яхшы, киттек алга таба. Әйдәгез, сез алыгыз хәзер. Минем монда авыл дигән сүз күренеп тора. Юк, тотмыйча алабыз, бер кул белән генә ишелгәнчә уйныйбыз. Авыл. Авылыгызга еш кайтасызмы? Туган авылым Арча районы, мен бит Тукай якларында туган, Урта Сәрдә авылы. Авылда әтияне йортны миңа калдырдылар. Йортны шушыңарчы карап тора идем, авылны бик яратам, бик сагынам. Шигырьләрдә еш язам. Әле җырымда чыгып килә, әле чыгып бетмәгән. Авылдашлар да китә, Гөлнур кайчан концертларны килеп итәсен дип, менә авыл, мин бит инде авыл баласы. Бу авылдан килгән илһам, авылдан Төп нигез, димәк, бүген сезнең исемдә, бүген минем исемдә төп нигез әйе. Сез кайткан вакытта гына төп нигезнең утлары кабына. Әйе. Яхшы.